Достым, сәлем! Син Пушкин картасы турында ишеттеңме әле? Аның белән син үзең теләгән театрга, музейга яки күргәзмәгә бара аласың. Ә билет хакын дәүләт түләячәк. Мәдәни яктан үзеңне үстерү өчен нинди уңайлы мөмкинчелек. Әмма бер шарт бар. Яшең 14-тән 22-гә кадәр булырга тиеш. Бу картаны ничек алырга дип сорарсың? Тыңла. Син госуслуги сайтында теркәлергә тиеш. Бу сайт белән алдан таныш булсаң, бик әйбәт. Юк икән, теркәл. Әзерме? Алайса Пушкин картасын алырга ашык. Смартфоныңны ал да госуслуги.культура кушымтасында авторизация үт. Бу бик җиңел, иң мөһиме мәгълүматларың дөрес булсын. Виртуаль Пушкин картасын чыгаруга ризалык бирәсе генә калды, һәм ул тик синеке генә булачак. Селфига әзерлән, фотоң аватаркада гына калачак, кайгырма. Карта чыгаруга ризалыгыңны гына бир, һәм ул синеке. Пушкин картасы аша нинди чараларга билет алып була дип сорарсың. Моны Госуслуги культура кушымтасы яки Культура РФ порталындагы афиша аша белеп була. Достым, тагын бер момент. Әгәр дә сиңа пластик карта кирәк икән, аны почта банкында алырга мөмкин. Видеоролик бетеп бара, ә син тизрәк Пушкин картаңны юллый башла. Текә мәдәни чаралардан торып кала күрмә. Һәм инде матур гына йөрө.